Исказейде жер кешерлігі алған көп балалы гаилелер белән очраштылар. Бистәнең 4 урамында спортивный, ударный, Кухарев, Братская урамнарында яңа йортлар калкып чыгачак. Моның өчен барлык шартлар да бар. Газ, су кертелгән, юл салынган. Йорт җиткер дә яшә. Воздвиженка микрорайонының 2 урамында да күп балаларга жер алу мөмкинлеге бирелгән. На этот год по Старому Заинску у нас отработана подъездная дорога с переходным типом покрытия, подведение газа и разработана скважина и проведен водопровод. По Воздвиженке у нас на данный момент, получается, развели воду, не подключили, я думаю, к весне уж этот вопрос снимется. Районда шунда 796 гаилә йорт салу өчен участок алган, шуның 8%-е Исказейдә. Дәүләт тарафыннан зур ярдәм булуын яшермиләр алар, ләкин күбесе әле йорт салырга ашыкмый. Берәүләр участокны сатырга хәл иткән, икенчеләр балалар үскәч үзләре төзер дигән фикердә. Без күп балалы гаилә 11 елында бирделәр җир. Менә бу программа бик зур булышу. Очрашу барышында күп балалы гаиләләр тиешле хезмәтләргә сораулар белән мөрәҗәгать иттеләр, шунда ук җаваплар да алдылар. Адилә Борханова, Максим Майоров, Александр Тимофеев, Зей хәбәрләре.